Барыгызга да койнар сәлем. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыру вакыты җитте. Киләсе 1 сәгать дәвамында матур җырлар тыңларбыз, сыйфатлы клиплар карарбыз һәм популяр башкаручылар турында кызыклы мәгълүмат ишетербез. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Урамда яз хакимлек итә. Үзебез дә сизми калдык, апрель аена да аяк басканбыз. Димәк, лайыклы хит тапшыруына яңа катнашучылар килде. Бүген алар белән якыннан танышырбыз, җырларын ишетербез. Тапшыруыбызның темасы иҗат белән бөтенләй дә бәйле түгел. Бүген башкаручылар белән спорт турында сөйләшербез. 6 апрель бөтен дөньяда спорт көне билгеләп үтелә. 7 апрель сәламәтлек көне. Сәламәттәндә сәламәт акыл диләр. Кеше сәламәт булганда гына аның үз максатларына барыр өчен көче, хыялларын тормышка ашырырлык кәефе була. Иҗат та гөрләп бара. Лайыклы хит катнашучылары да бу фикер белән килешәме икән? Үз сәламәтлекләрен ничек кайгырталар? Әйдәгез, үзләреннән сорыйк. Хит парадыбызны Марат Галимов дәвам итә. Татарстанның ат казанган артисты апрель аенда да лайыклы хитта сез яратып өлгергән кошлар җыры белән катнаша. Спорт белән шөгыльләнергә телим, әмма әлегә вакыт җитми дип сүзен башлады Марат. Ул волейбол һәм баскетбол кебек спорт төрләрен үз итә икән. Кызыксыну мәктәп елларыннан ук калган. Кай вакыт дуслар белән хәзер дә уйнаштыргалыйбыз дип уртаклашты җырчы. Сәламәтлек нык булсын өчен спортка гына түгел, туклануга да игътибар бирергә кирәк дигән фикердә Марат Галимов. Артык күп ашамаска, яшелчәләргә өстенлек бирергә, рационнан фастфудны алып атарга кирәк диде ул. Маратның бу киңәшләрен һәркем исендә тотса яхшы. Хәзер әйдәгез, сүзне аның үзенә бирик. Җәяүле юл үтә, су буйлатып йөзә, күк киңлеген гизә, дәркемләп очалар кошлар, үзәк өзгеч аваз салып, җитә дип салкыннар кошлар, оча кошлар, күчмә кошлар, җилпи канат кагып, кошлар кебек иркенә миндә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубуллашы, зәңгәр күкне иңли, тирә-юнны күзли, туктар урын эзли, чакрымнар гизәләр кошлар, кайтыгыз дип үткәч кошлар, килә кычкырасы дәшеп, кайтыгыз сез илләр гизеп, кунак булып тагын кошлар. Кошлар кебек иркенә миндә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубуллашы.
Киләсе катнашучыбыз Ленур Биктимеров спорт белән тыгыз бәйләнештә булып чыкты. Күпләр аның татарча көрәш белән шөгыльләнгәнен белмидер әле. Ленур бу спорт түре белән кечкенәдән кызыксына. Хәзер дә республика күләмендәге ярышларда катнаша. Фитнес залына да еш бара, вакыт җитмәсә, өендә дә спорт җиһазлары бар икән. Спорт белән сәнгатьне бергә алып бару авыррак. Бер вакыт кулымны сындырдым һәм шул килеш сәхнәдә чыгыш ясарга туры килде дип сөйләде Ленур. Апрель айында ул лайыклы хитта Барда кала җыры белән катнаша. Карыйбыз. Килеп туктап куйса әгәр гомер сәгатенең укылары барда кала җирдә өелешеп бикләнәләр кайту юллары барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре кылып яшик булганына Раббым биргән безгә барысын аяк куллар күрер күзләр биргән сабырлыкның биргән зурысын барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре Нәфисләрне алга җибәрмичә риза булып яшик барына онытмыйча барып басасыңны бер заман Раббым каршына барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре әйтелмәгән җылы сүзләре
Күнде фитнес залына йөрмәсәк тә спортны бик яратабыз дип сөйләп киттеләр Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Җырлы гаиләнең атналык режимын карасаң, анда спорт өчен аерым вакыт билгеләп куелганын күрәсең. Рамилә яшүсмер вакытыннан ук өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Хәтта үз туган ягында чемпион исемендә алганы булган. Рамил исә баскетбол һәм футболны үз итә. Дуслар белән атнага 2 тапкыр футболга йөрибез. Үземне шаяртып Рамилина дип йөртәм дип уртаклашты Рамил. Хәзер җырлы гаиләнең уллары да бу спорт төре белән ныклап кызыксына башлаган. Артист кеше спорт белән дус булырга тиеш, чөнки бу сынның төз, энергияның күп булуы кирәк дип йомгаклады Хәйретдиновлар. Апрель аенда җырлы гаилә безнең хит-парадта Мин бәхетле җыры белән катнаша. Әйдәгез сүзне үзләренә бирик. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Чираттагы катнашучыбыз Ринат Каюмовны спорт залында еш очратырга мөмкин.
Ул спорт белән бик дус һәм тормышын ансыз күз алдына да китерә алмый булып чыкты. Бу миңа бик күп энергия бирә һәм әлбәттә тышкы кыяфәт өчен дә бик файдалы дип уртаклашты Ренат. Башкаручы туклануга да зур игътибар бирә икән. Майлы ризыкларны, камыр ашларын ашамаска тырышам. Уйлап карасаң, һәр кемнең сәламәтлеге үз кулында, диде ул. Каршы алыгыз лаеклы хитта чираттагы яңа катнашучы Ренат Каюмов. Син генә аңлыйсың дип җырлар ул. Бар dünya мәйләнсә кирегә, башкалар ят иткән чагында, тик синең җаныңда мәрхәмәт, күзеңдә ышаныч чагыла. Иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Singin ağrısın singine, İncelik sözlerine tabasın, Beylisin yüreğim yarasın, İn kaynar hislerin küngelinde. Singin ağrısın singine, singine. Ümitim sürülüp, yüreğim tuktatsa dibişim, sen bölüp bilirsin yüreğin, uğrayıp yazmıştan ölüşüm. İnşallah sözlerine tabasın, beylisin yüreğin yarasın, in kaynar hislerin küngerinde. Singin ağrısın singine, İnşallah sözlerine tabasın, Beylisin yüreğim yarasın, İn kaynar hislerin küngerinde. Singin ağrısın singine, singine. Singina, singina, singina. Şadlığım kaygımны bölüşüm, bölüşüm күңелем хәләтем. Син диеп яшәрмен үземдә, булганың өчен мең рәхмәтем. Иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың син генә, иң җылы сүзләрне табасың, beylisin yüreğim yarasın, in kaynar hislerin küngerinde. Singin ağrısın singine, singine. Валерий Назаров йөгерү һәм боксны үз итә. Аның Казан һәм Уфада узган җиңел атлетика марафоннарында да катнашканы бар икән һәм 42 чакрымга. Спорт белән шөгыльләнүем беренче чиратта үзем өчен кирәк. Икенчедән, мин балаларыма үрнәк күрсәтәм. Аларның да спорт белән дус булуын телим дип сөйләде Валерий. Башкаручының зур баласы көрәш төрләре белән кызыксына икән, кичкенәсе исә футболга йөри. Валерий Назаров фикеренчә, физик интеллект акыл интеллект белән бергә үсәргә тиеш. Алар икесе тыгыз бәйләнгән.
Я тавышын ач әле. Тормышта бик җиңел түгел табу үзең ишенең. Аббау мәхәббәтсез диләр яратмаган кешене. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Балыксыз җирдә кысылада балык булып күренә. Очраклы кавышудан күпме кеше үкенә. Һәр сарыда алтын түгел, һәр ятыр көмеш түгел. Кемнәндер калган ярлар күп, бәхеттән өлеш түгел. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Берәү уңга карап йоклый, берәү сул якка карап. Бар мендәрләр, зар мендәрләр, ике йөрәктә газап. Сөймәгәннәр белән түгел, сөеп өзелсен үзәк. Мендәреңә иптәш түгел, җаныңа иптәш кирәк. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Хит парадыбызга Гөлүс Хәбибрахманов килеп кушыла. Гомер кире кайтмый дип моңланыр ул. Гөлүс хит парадта катнашучылар арасында спортка иң якын кешеләрнең берсе булып чыкты. Аның интернеттагы сәхифәләрен күзәтеп баручылар инде беләдер. Башкаручы атнага берничә тапкыр йөзүгә йөри. Бу шөгыле турында без аның үзеннән сөйләттек. Әйдәгез Гөлүснең үзен тыңлыйк әле. Салям алейкум, дуслар. Мен килдем бассейнга, Аллага шөкер. Хәзер бассейнда 1-2 километр йөзеп алырга кирәк. Сез нинди спорт белән шөгыльләнәсез? Спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки ул бик файдалы. Беренчедән, икенчедән регулярно кирәк. Регулярно, ул ничек була татарча? Регулярно инде. Атнага 2 тапкыр ким дигәндә кирәк. Шуңа күрә йөзегез, йөгерегез, велосипедта йөрегез. Барсы да кирәк сәламәтлек өчен. киләчәктә Газиз башын ниләр көткәнен Сөенеп тә, көенеп тә
Хәзерге заманда сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен барлык шартлар да бар. Кибетләрдә файдалы ризыклар тулып ята, спортның җаның теләгән төре белән шөгыльләнү мөмкинлеге бар. Телефонга сәламәтлекне кайгыртырга ярдәм итә торган кушымталар урнаштырып була. Буларның барсында татып карыйм, үземә яраклысын, ошаганын эзләнәм. Шундый мөмкинлекләр булуы шәп бит дип уртаклашты Динара Сәйдбатталова. Ул лайыклы хитның чираттагы катнашучысы. Каршы алыгыз. Алло, улам, біз бүгін неге қайтмайбыз еме? Біздің бүгін әтең білән бәйрәм. Біз сені яратабыз, балам. Дәвәниеңне тыңла. Аша күренә яралар, ярагына түгел йөрәктә тормыш эзләре. Бәхетле мизгелләрдә күп булды, давылларда югалып калмадык. Кулдан кулга тотынышып тик бергә атладык. Чираттагы башкаручыбыз Татьяна Ефремова инде 8 ел дәвамында тренер белән спорт залына йөри. Тренеры бокс белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнгәч, аңа да бу спорт төрен өйрәнергә туры килгән. Мотор җырлар җырлап кына күреп күнеккән Татьянаны бокс перчаткаларыннан күз алдына китерү кыенрак. Шулай бит? Башкаручы футбол һәм хоккей кебек спорт төрләрен карап җан атарга ярата. Җәй саен төрле киртәләрне уза торган марафоннарда да катнаша. Кыскасы, Татьянаның тормышында спорт мөһим урынны алып тора.
Спорт ул тормыш, уй фикерләрне тәртипкә салырга, тын алуны яхшыртырга, гәүдәне формада тотарга ярдәм итә ди башкаручы. Лайыклы хиттә Татьяна Ефремова татар халык җырларыннан тезмә тәкъдим итә. Игътибар экранга. Лайыклы хитны Наилә Славина һәм Иркә дәвам итә. Хәзерге вакытта мин профессиональ спорт белән шөгыльләнмим, ләкин биюләрне бик яратам. Төрлеләре белән кызыксынам дип сөйләп китте тапшыруыбызның иң яшь катнашучысы Наилә Славина. Шулайда Наиләнең бөтен гаиләсе спортка яхшы мөнәсәбәттә. Алар барысы бергә волейбол һәм бадминтон уйнарга ярата. Кышын исә тимер аякта һәм чаңгыда шуалар икән. Спорт сәламәтлек өчен генә түгел, үзеңне яхшы формада тоту өчен дә бик кирәк ди яшь башкаручы. Кадерле телевизор караучылар, каршы алыгыз лайыклы хитның чираттагы катнашучылары Наилә Славина һәм Иркә. Алар барыбызга да таныш җырны башкарыр.
Ağaçları iyeleşken su şirge mileşten Sağınularımı böteriydim sine göre de sileşsem dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana iken benim yüreğim dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana iken benim yüreğim Ağıydeliğe basma saldım payını saylap kına Yanlarına varıydım kuş bulup sayrap ırgelem dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana iken benim yüreğim dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana iken benim yüreğim Birgelep jırlıymışma Gittik Ağıydılık soğuk dibirelle Vurgasını da salmulsa Suğa salsana kalkıp çıkar Bizge nasıl yar bulsa dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana ike benim yüreğim dala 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 ike bellegem Niye dala niye yana ike Sessiz yüreğim yana yüreğim Лайыклы хитна Марсилия йомгаклый. Яштән үк җәяү йөрергә яратам. Көнгә берничә чакрым урап кайтам. Атнага берничә тапкыр бассейнга йөрим дип уртаклашты ул. Моннан тыш Марсилия 2 ел дәвамында тренер күзәтүе астында спорт залында да шөгыльләнгән. Әмма табиблар киңәше буенча хәзер туктатып торырга мәҗбүр булган. Берничә көн хәрәкәтләнми торсам да үземне сәер хис итәм. Спорт бик шәп нәрсә. Һәркемгә киңәш итәм, диде Марсилия. Безнең хит-парадта башкаручы Бәхетле бул балам җыры белән катнаша. Матур һәм мәгънәле композицияне бергәләп тыңлыйк. Бала ананың бәгыре чимерше. Ананың һәрбер әйткән сүзе балага дога булып барсын. Михрибанны ул үстердем дие Әйдә алсам иде эй бала Бәхет тәүфигыңнан айырмашы Кадерлемне газиз бер Алла Шәфкатьле бул балам тәүфикле бул
Тормыш деген нәре шикер түгел, ауыр шақта болам бұл күзел. Үлкенлернең кеңешләрен тыңла, кирәк тә беләйтә үз сүзен. Шәфкатьле бул балам, тәүфиклы бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яшәй белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Шәфкатьле бул балам, тәүфиклы бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яшәй белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Туры юлдан атла алга кара, хәвеф хәтерләргә юлыкма. Кар канатың әткәң бара, балакаем зинһар онытма. Шәфкатьле бул балам, тәүфиклы бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яшәй белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Шәфкатьле бул балам, тәүфиклы бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яшәй белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Намус белән яшәй белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Матур булыр алда гомерең. Матур булыр алда гомерең. Шуның белән лайыклы хит бүгенгә тәмам. Тапшыруыбызны һәркемгә ныклы сәламәтлек теләп йомгаклыйсы килә. Спортка һәм үзегезгә һәр даим вакыт табарга тырышыгыз. Чөнки сәламәт кешенең генә тормышы тулы һәм матур була. Дуслар, хит-парадтагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Моның өчен үзегезгә ошаган җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Бер сәгать дәвамында сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров һәм тапшыруның иҗат төркеме булдык. Мотор язлар сезгә. Исәнлектә очрашыйк.